Үзем için de yakın Robert abi. Birinciden benim әтиемдә гармончы. Бездә 5 бала үстек гаиләдә. Шулаймы? Шуңа күрә менә бу җырны җырлаганда, ул менә Роберт абый бу җырны безнең гаиләгә 5 балалы гаиләләргә багышлап язган шикелле. Бәлки без бу җырны искә төшербез икебез. Мөмкин булса. Әнкәй безне синнән алып кайткан, Син суында юган иң элек. Бишек җыры көйләп төннәр буе, без үскәнне көткән тилмереп. Без 5 бала үстек әнкәй белән, тик үсмәдек иркә кочакта. Без әнкәйнең 5 шатлыгы булдык, 5 кайгысы булдык кайчакта. Искиткеч җырлаттың бит менә. Роберт абый, бу әйтәм бит, халык, менә әйтәләр бит, халык җыры исеме белән кирип китә. Аның шагыйрендә, аның композиторында онталар, менә халык исеме алган җыр, ул чын мәгънәсендә теге танылу алган чын җыр дип әйтергә кирәктер. Рәхмәт шушындый матур сүзләрең өчен. Безнең туры килә икән язмышлар да шулай. Чынлап та шушы җыр мине популярлаштырды да. Нәкъ шушы җырдан башланды. Роберт Миңнун дигән исемнең халык арасында танылу.